Кояш җирне яктырта, уку кешене. Бары тик укып кына кеше белемле була ала. Бүгенге катнашучыларыбыз да шулай ук китаплар укырга ярата. Акылы батыл тапшыруның икенче этабын башлыйбыз. Беренче тапшыруыбызда Айсылу һәм Миләүшә исемле кызлар катнаша. Хәерле көн, кызлар. Исәнмесез? Кызлар, сезнең белән инде без күпме таныш. Шулай да үзегез турында, яңалыкларыгыз турында сөйләп китегез әле. Айсылу, синнән башлыйбыз. Исәнмесез, минем исемем Айсылу. Мин 6 А сыйныфында укыйм һәм 12 гимназиядә белем алам. Миңа 12 яшь. Мин мәктәптә театр түгәрәгенә йөрим һәм буш вакытларда китап укырга һәм биргә яратам. Яхшы, Айсылуны инде без уенын хәтерлибез. Ул чыннан да иҗади кеше, шигырьләр сөйләргә яратады бистә калган. Миләүшә, әйдәле үзең белән таныштыр, синең белән якыннанрак танышып үтик. Минем исемем Миләүшә, мин 6 сыйныфта укыйм, 13 гимназиядә. Мин бию түгәрәгенә йөрим һәм мин Син дә иҗади инде безнең, шулай бит. Мин хәтерлим, син башка укучылар арасында үзеңнең бик каты кызыксынучан булуың белән аерылып торган. Идең, бүген дә шулай ук кызыксынучан булып әзерләндеңме? Әйе. Ярый. Сезнең белән дә таныштык. Икенче этапта сезнең өчен яңа биремнәр әзерләдек. Уеныбыз 4 турдан торачак. Кайбер турлар үзгәреш кичерде, әмма җавапларыгызны бәяләү системасы шулай ук кала. Сез уенны башларга әзерме? Әзер. Алай сөйләгез, башлыйбыз. Акыл батыл тапшыруының беренче турын башлыйбыз. Кызлар, беренче этапта кыю һәм тәвәккәл булдылар. Бүген дә уеныбыз шул рухта барыр дип өметләнәбез. Беренче турда әйткәнемчә, инде үзгәрешләр юк. Кагыйдәләрне хәтерлисезме? Әйе. Искә төшереп узабызмы? Әйдәгез. Әйдәгез, искә төшереп узыйк. Шулай итеп, сезгә беренче турда 3 сорау яңгырыячак. Һәр сорауга җавап вариантлары язылган. Балларны сез үзегез куясыз, 0дан алып 10га кадәр. Әгәр дә сезнең җавабыгыз дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була. Әгәр дә инде юк икән, балл алына. Кызлар, кагыйдәләрне исегезгә төшердегезме? Әйе. Димәк, беренче соравыбызга күчәбез, ул безнең география фәненнән булыр. Игътибар сорау. Картадагы горизонтальләрне икенче төрле ничек атыйлар? Бу сорауга беренче булып Миләүшә, син җавап бирерсең, ничә балл белән бәялисең бу сорауга җавабыңны? 10. Югары баллны куябыз Миләүшәгә, Айсылу, син? 10. Син дә 10 балл. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Профильләр, вертикальләр, изогипслар, берг-штрихлар, тамгалар. Әйе, Миләүшә, синең җавабыңны тыңлыйбыз. Минемчә горизонтальләрне бүтәнчә изогипслар дип атыйлар. Җавабыңны кабул иттем. Әмма ул дөресме, юкмы? Айсылуның җавабыннан соң белербез. Синең җавабың? Мин дә изогипслар дип уйлыйм. Афәрин, яхшы. Беләсез икән сез географияны, чыннан да горизонтальләрне икенче төрле изогипслар дип атыйлар. Дәвам итәбез. Икенче сорауга күчәбез. Ул инде безнең тарих белән бәйле булыр. Сораубыз болай яңгырый. Ярослав Мудрый князьлык иткән еллар борынгы Рус дәүләтенең чәчәк атучыры була. Ул кайсы елларда идарә иткән? Бу сорауга беренче булып Айсылу җавап бирер. Ничә балл куясың? 10. Яхшы. Миләүшә? 10. Миләүшә дә 10 балл куя. Җиңел сорау ахрысы бу сезнең өчен. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, Ярослав Мудрый Рус дәүләте белән идарә иткән елларны атыйбыз. 1018-1036 еллар, 1019-1054 еллар, 1078 һәм 1093 еллар, 1113 елдан алып 1125 елга кадәр, 1032 елдан алып 1054 еллар. Димәк, Ярослав Мудрый Рус дәүләте белән кайчан идарә иткән? Мин уйлыйм, Ярослав Мудрый 1030-1054 елларда идарә иткән. Кабул иттем. Ярослав Мудрый идарә иткәндә нинди үзгәрешләр булганын беләсеңме? Ярослав Мудрый ике шәһәрдә, Киевта һәм Новгородта собор Святой Софии төзеп, үз исемен яулаган.
Менә бит ничек тарих белән хайран таныш икәнсең. Афәрин, Айсылу. Ләкин җавабыңның дөрестлеген инде без соңрак белербез. Миләүшә? Минемчә, Ярослав Мудрый 1919-1954 елларда идарә иткән. Әйе, син нәрсә әйтә аласың Ярослав Мудрый турында? Ярослав Мудрый иң беренче Русиядә беренче законларны җыелмасын төзегән. Алар рус дәреслеге яки Ярослав Мудрый дәреслеге дип аталган. Менә бит. Афәрин кызлар, миңа сезнең шушындый җиңел рухта баруыгыз бигеше, җавапларыгыз чыннан да дөрес. Дәвам итәбез. Чираттагы сорауыбыз татар теленә кагылышлы. Укучылар, әйтегез әле, нинди җөмлә кисәкләрен беләсез? Ия, хәтер, заманлык. Әйе, хәтерлим, Миләүшәгә акылбаты тапшыруында нәкъ шундый сорау эләккән иде була, ялгышмасам. Бүген инде без сезнең белән җөмлә кисәкләре турында сөйләшәбез. Сорауыбыз булай яңгырый. Аергыч белән ачыкланып килгән сүз ничек атала? Бу сорауга беренче булып Миләүшә, син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 5. Түбән балл куйдым, шулай дип тыйылмыймы сиңа? Юкмы? Ярый. Айсылу, син ничә балл куясың? 8. Айсылу да кыюсыз гына 8 дип җавап бирә. Әйдәгез әле җавап вариантларын тәкъдим итәм мин сезгә. Димәк, аергыч белән ачыкланып килгән сүз ничек атала? Саналмыш, аныклагыч, аерылмыш, аергыч, аныкланмыш. Миләүшә, син җавап биргәнсеңме? Әйе. Аергыч белән ачыкланып килгән сүз аерылмыш дип атала. Менә ничек икән? Айсылу, син? Мин дә Миләүшә шикелле аерылмыш дип әйтәм. Аерылмыш дип әйтәм һәм бик дөрес әйтәсез. Афәрин, кызлар, аерылмыш чыннан да аергыч белән ачыкланып килгән сүз була. Беренче турыбызга йомгак ясап, мин шуны әйтер идем. Афәрин, яхшы әзерләнгәнсез. Киләсе турда тагын күрсәтер. Вакыт дәвамында белербез. Икенче турда сез дөреслеккә туры килүче фактларны ачыкларга тиеш буласыз. Балларны шулай ук үзегезгә куясыз. Әгәр дә җавабыгыз дөрес булса, балл сезнең исәбегезгә була. Ялгыш вариантны сайласагыз, гомуми исәптән баллар алыначак. Сезгә барлыгы 6 төрле тезис бирелә. Катнашучылар чиратлап араларыннан берәр тезисны сайлыйлар. Беренче булып сайлаган катнашучының җавабын инде икенче катнашучы сайлый алмый. Тезислар арасында берничәсе дөрес була. Кайберсе дөреслеккә туры килмәячәк. Беренче 6 тезис белән танышыйк. Алар менә шулай яңгырый. 445 елдан Хон берләшмәсенең юлбашчысы Атила булган. Күппочмак якларының озынлыклары суммасы бу күппочмакның мәйданы дип атыйлар. Карагай ул ылыслагыч. Пунктуация тыныш билгеләрен кую кагыйдәләрен өйрәтә. Алма-Ата шәһәре Казакстан Республикасының башкаласы. Кешенең үзләштерү хуҗалыгына җитештерү хуҗалыгына күчүен неолит революциясе дип атыйлар. Менә сезгә 6 тезис. Бу тезис арасыннан ничәседер дөрес, кайберләре уйдырма. Беренче булып дөрес фактны Айсылу син сайларсың һәм ничә балл белән бәялисең? 9 баллны уйнатабыз. Миләүшә, син? 8. 8. Яхшы, Айсылу, син кайсы фактны дөрес дип саныйсың? Мин пунктуация тыныш билгеләрен кую кагыйдәләрен өйрәтә дип сайлыйм. Дип саныйсың. Ярый, без синең җавабын кабул иттек. Миләүшә, син ничек уйлыйсың? Кешенең үзләштерү хуҗалыгыннан җитештерү хуҗалыгына күчүен неолит революциясе дип атыйлар, дип саныйм. Син бу фактны дөрес дип уйлыйсың инде.
Ярый, җавапларыгызны кабул иттем. Шуннан да бу фактлар арасында пунктуация, тыныш билгеләрен кую кагыйдәләрен өйрәнә дигән факт дөрес була. Һәм Миләүшәнең варианты шулай ук дөрес. Неолит революциясе шуннан да кешене үзләштерү хуҗалыгыннан җитештерү хуҗалыгына күчүе. Афәрин, 8 һәм 9 балл сезгә була. Хәзер сезнең вариантларны алып атабыз. Алар урынына яңадан 2 факт өстәлә. Алар яңгыр һәм яшен, кар һәм җил, таң ату һәм кояш баю, ел фасыллары алышыну, булар терек булмаган табигатькә хас, ягъни физик күренешләр. Һәм тагын бер факт, Антарктидада барлыгы 4 дәүләт бар. Миләүшә, бу юлы син беренче булып җавап бирерсең, ничә балл куясың? 10 балл куя. Миләүшә, Айсулу, син? 9. 9. Кабул иттем, ә хәзер Миләүшәнең җавабын тыңлыйбыз. Физик күренешләр, алар яшен, яңгыр һәм башкалар. Кабул иттем, Айсулу, син ничек? 445 елдан Хун берләшмәсенең юлбашчысы Атил булган дип уйлыйм. Бик дөрес җавап бирдегез, кызлар, икегез дә дөрес фактлар сайладыгыз. Афәрин. Хәзер инде сезнең вариантларыгызны без алып куйдык һәм алар өстенә тагын 2 вариант истибез. Ул җырларым шигырен Хади Такташ язган һәм тагын берсе майлы гөмбәне ашарга ярый. Инде бу юлы беренче булып Айсулу, син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 10. Кабул иттем. Миләүшә, син? 9. Син 9 куясың. Кайсы факт дөрес синеңчә, Айсулу? Мин уйлыйм, майлы гөмбәне ашарга ярый дип. Ярый. Миләүшә кайсы фактны сөйләй икән? Мин карагай уйслагач дип уйлыйм. Һәм икегезнең дә фактларыгыз янәдән төп дөрес. Афәрин, кызлар, бик дөрес җавап бирдегез. Шушында күңелле рухта идегез без икенче турыбызга йомгак ясыйк, ул безгә бары тик дөрес җаваплар гына китерде. Кызлар, шигырьләр укырга яратасызмы? Нинди авторларны беләсез? Мин Габдулла Тукайның шигырьләрен күбрәк укырга яратам. Миләүшә, син? Мин Габдулла Тукайны укыйм, Муса Җәлилне һәм башкаларны. Яхшы, татар әдәбиятын димәк беләсез сез. Бүген мин сезгә 2 шигырь әзерләп куйдым. Берсе аның Шәүкәт Галиевның шигыре булыр, икенчесе Роберт Миннуллинныкы. Сезгә алдыгызда сезнең шигырьлек сүзләре язылган һәм кайбер сүзләр төшеп калган. Сезгә шул төшеп калган сүзләрне табырга кирәк булачак. Айсулу, сине тыңлыйбыз. Миңа Роберт Миннуллинның «Энекәш кирәк» миңа шигыре эләкте. Тыңлыйбыз инде сине. Әтиләр бит ничә кабат алабыз дип алдылар. Бердән-бер малайларына бер энекәш алмыйлар. Күңелсез иде миңа, уенчык нигә миңа? Бергәләшеп уйнарга бер иптәш кирәк миңа. Берәү генә булса да, ямсыз генә булса да, елак кына булса да, энекәш кирәк миңа. Һәм синеңчә кайсы вариант җаваплары дөрес инде? Икенче. Икенче дип саныйм. Ярый. 4 балл синең кесәңә була. Афәрин, дөрес җавап бирдең. Нәкъ шушы сүзләр энекәш, уенчык, иптәш, елак сүзләре төшеп калган. Дәвам итәбез, Миләүшәне тыңлыйбыз. Миңа Шәүкәт Галиевның «Серем белдем сыннан» шигыре эләкте. Тыңлыйбыз. Кара бәрән аплак мишне шытыр-шытыр кимерә. Әйтерсең лә акча ашап, кирпеш елап симерә. Миштән куып бәрәнне бирәм пешкән бәрәнгә. Бәрән бәрәнгә капмый, миштән дә шапны тапмый. Миштән дә шәпне тапмый. Синеңчә кайсы вариант дөрес? Беренче. Беренче вариант дөрес. Кимерә, симерә, бәрәнгә, бәрән. Афәрин, Миләүшә дә үз кесәсенә 4 баллны салып куялар. Бу тур бик җиңел булды ахрысы. Әйе. Димәк, сез шуннан да әдәбиятны беләсез һәм яратасыз. Дәвам итәбез, 4нче турга күчәбез. Сез әзерме? Әйе. Ахыргы 4нче турны башлыйбыз. 4нче турыбызның кагыйдәләре шулай ук үзгәрде. Сезгә 4 тема тәкъдим ителә. Һәр темада 4 сорау. Үзегезгә охшаган бер теманы сайлап, 4 сорауга җавап бирә кирәк булачак. Һәр сорауга 4 җавап варианты язылган. Сезгә дөресен сайларга кирәк булачак.
Бу турда һәр җавап өчен 5 балл туплый аласыз. Шуңа күрә 4-нче турда барлыгы максималь балл туплау нәтиҗәсе 20. Безнең әлегә Айсылу алдарак бара. Шуңа күрә Айсылу беренче булып теманы сөйләячәк. Менә бүген сезгә тәкъдим ителгән темалар: ачышлар, саннар, гөмбәләр һәм театр. Мин ачышларны сайлап алам. Ачышлар темасын сөйләде Айсылу. Афәрин, Миләүшә Әсил? Театр. Театр. Яхшы, кабул иттем. Айсылу безнең ачышлар темасын сөйләде. Сиңа бу кыен тема кебек тоелмадымы? Юк, мин әзерләндем. Әзерләндең. Ярый, алайса. Хәзер без сине әзерләнүен тикшерербез. Шулай да син кайсы фәннәрне яратасың? Мин математиканы яратам, технологияны һәм татар телен. Бүген инде без күбрәк синең белән ачышлар төрле өлкәдәге ачышлар турында сөйләшәбез. Географиядә, математика, геометриядә, хәтта галәм турында да ачышлар, галәм ачышлары да сораулары бар монда. Син әзерме? Әзер. Ничә сорауга дөрес җавап бирермен дип уйлыйсың? Барлыгы 4 сорау. Өчесенә, дүртесенә җавап бирергә тырышырмын. Ярый, әйдә без синең җавапларын хәзер тикшерербез. Димәк, беренче сорауны укыйм. Кемне геометриянең атасы дип атыйлар? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Архимед, Евклид, Пифагор, Ньютон. Мин ике вариант уйлыйм әле. Һәм Пифагор дип сайлыйм. Пифагорны сөйлисең. Пифагорны абыйсы дип әйтергә була. Әмма Евклид геометриянең атасы. Кызганыч, беренче сорауга син ялгыш җавап бирдең. Ләкин бер шылма, бу бит әле бал алынды дигән сүз түгел, бал өстәлмәде дигән сүз генә. Шуңа күрә дәвам итәбез. Икенче сорау. Владимир Вернадскийның ачышы. Ягъни ул нәрсә ачкан? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кояш системасы гигант салкын тузан болытыннан барлыкка килгән дип саный. Икенче вариант. Туфраклар турына тәгълиматкә нигез сала. Өченче вариант. Австралияны ача. Һәм дүртенче вариант. Биосфера турына тәгълиматкә нигез сала. Минемчә, Владимир Вернадский биосфера турындагы тәгълиматкә нигез сала. Бик дөрес, чыннан да Владимир Вернадский биосфера турындагы тәгълиматкә нигез салучы. Менә бит. Дөрес баллар, дөрес җаваплар килә башлады. Дәвам итәбез. Христофор Колумб кайсы материкны ачкан? Җавап вариантлары: Евразия, Африка, Америка, Антарктида. Минемчә, Христофор Колумб Американы ачты. Бик дөрес, тагын 5 балл өстәлек сиңа. Һәм дүртенче соңгы сораубыз: ракетаның космосны үзләштерүдә төп чара булачагын беренче булып испатлаган галим. Җавап вариантлары: Сергей Королёв, Константин Циолковский, Юрий Гагарин, Алексей Леонов. Минемчә, моны Константин Циолковский испатлаган. Һәм син чыннан да дөрес җавап бирдең. Афәрин, 15 балл куябыз сиңа. Бик яхшы уйнадың син, үзең канәгатьме? Бик. Миләүшә, ни өчен син театр темасын сайладың? Мин театр темасын сайладым, чөнки мин театрны булай да өйдә карыйм, әби белән барам. Спектакльләргә йөрисең? Спектакльләргә йөрим. Ярый, без синең хәзер театр өлкәсендә белемнәрен тикшерербез. Беренче сорауны тыңлыйбыз. Татар театры кайчан барлыкка килә? Җавап вариантлары: 1905 елда, 1906 елда, 1907 елда һәм 1908 елда. Минемчә, татар театры 1906 елда барлыкка килә. Дөрес, чыннан да 1906 елда татар театры барлыкка килгән. Афәрин, дәвам итәбез. Икенче сорау. Алдынгы фикерле татар егетләреннән торган беренче театр төркеме кем тарафыннан оештырыла? Җавап вариантлары: Ильяс Кудашев Ашказарский, Миңлебай Хайруллин, Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская һәм Галиәскәр Камал. Беренче татар театр төркеме Ильяс Кудашев Ашказарский оештыра. Чыннан да Ильяс Кудашев Ашказарский беренче театр төркемен оештырган.
Һәм бу төркемдә алдынгы фикерләр татар егетләре катнашкан. Афәрин, 5 балл синең исәбеңдә. Devam итәбез 3нче сорау. Уфада оешкан 2нче татар театры труппасы ничек атала? Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Нур, Сәйяр, Ширкәт, Аң. Игътибар белән сорауны тыңла. Уфада оешкан 2нче татар театры труппасы ничек атала? Уфада 2нче труппа театрысы Нур дип атала. Дөрес, шуннан да бу театр труппасы Нур дип аталган. Һәм 4нче соңгы сорауыбыз. 1нче татар дәүләт театрын кем җитәкли? Җавап вариантлары: Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин, Гаяз Исхакый, Мирсәй Әмир. Минемчә, ул Кәрим Тинчурин. Кәрим Тинчурин 1нче татар дәүләт театры җитәкли дип саныйсың. Әйе. Һәм дөрес саныйсың. Син максималь 20 баллны үзеңнең исәбеңә ала аласың. Афәрин! Казан шәһәренең 12нче гимназиясы һәм 13нче гимназиясы укучылары хәзер экраннар янында җан атып утыралар да кызлар өчен. Кызлар, сезгә афәрин диясем килә. Сез бик яхшы белән чыгыш ясадыгыз, үзегез белән горурлана аласыз. Инде сезнең киләсе этаптагы тормышыгызны без бераз соңрак белербез. Башка уенда катнашучылар үзләрен ничек күрсәтер, ничә балл тупларлар, инде вакыт күрсәтер ансын. Үзегезгә уйнашадымсың? Бик әйе. Шушыны күтәренке рухта идегез бүгенгә саубуллашып, киләсе чашларга кадәр. Сау булыгыз. Бу этап миңа ничектер җиңелрәк тоелды. Монда күбрәк вариант ответлар булды. Һәм инде яңа кешеләр, мин Айсума белән таныштым. Минемчә, 2нче этап миңа җиңелрәк булды, чөнки монда мин Миләүшә белән дуслаштым һәм миңа җиңелрәк булды. Мин 3нче этапка күчсәм, мин тагын барам, алга барам. 3нче этапка үтсәм, мин бик тырышачакмын һәм уңышларымны көтәм.